мені таныштырды бу әсәр белән Сәлимжанов Марсель Хакимович. Ул мин хәзер инде тегәлтегә искә төшерә алмыйм. Каян килеп чыкты ул сөйләшү. Әмма дә ләкин ул миңа миннән сорау алды. Менә шундый бер әсәр бар ди. Татар әдәбиятында. Махмуд Галяу дигән кеше. İki roman boyunca bir kitap çıkarganlar. Sen okudun mu Metin? Yok, işitkenim de yok. Mine o birinci mertebe beni tanıştırdı. Hisler, nindi uylar tudurdu o birinci tanışu. Ben hazır indi onu özüm de tıgal eti almayım. Ama da lakin min işleptir yana başladım bu eser bilen. Hatta min Ali Şamil Zinurç bilen siyleşip min ekspedisiyaya gittim Türkiye'ye. Шул мөхәҗирләр 19-нчы гасыр ахырында күчеп киткән Төркиядәге авылларга үзем барып килдем, видеокамера белән бардым, таныштым. Андагы мөхәҗирләрнең аныклары белән мине каршы алдылар. Иске шәһәрдә шуннан соң алып киттеләр. Шул 40 ек дип атала торган бер авыл. Ул инде тере авыл дип әйтеп булмый аны. Шулай да анда сакланган мәчет сакланган, беренче мәчет. Хаҗирләр анда килеп төшүгә үк бер башта күрәсең мәчет салдырганнар. Шуннан соң 1-2-3 йорт сакланып калган. Бу һәр хәлдә ниндидер бик не авыр һәм ниндидер авыр тойгы калдырды ул бару. Һәм шул вакытта бар бер нинди нәрсәдер күз алдыма килеп басты, романдагы хәлләр һәм менә мин аны үз күзем белән күрдем, ул авылны танышканнан соң нинди генә фикерләр, уйлар тумасын, мин күрәсең әле әзер түгел идем. Әзер түгел идем аны сәхнәгә менгезергә. Шактый гына вакыт үтте, шактый вакыйгалар булды безнең илдә. Бу әсәрнең асылына, аның фикерләренә, аның эчтәлегенә, аның җитдилегенә, ирешер өчен күрәсең бар бер яшь тә кирәктер. Менә хәзер миңа 60 тулды. Мин кайдыр уйладым, Мөхәммәт. Минемчә мин хәзер әзер. Бу әсәргә тотынырга һәм менә тиздән минемчә тамашачыга без аны тәкъдим итәчәкбез бу әсәрне. Үзгәреш булса, мин бәлки аңа тотынмас идем бу әсәргә. Чөнки элек тә шулай булган, хәзер дә шулай. Халык, дәүләт, җитәкчеләр, халык барыбер ул ниндидер аерым тормыш белән яши. Җитәкчеләр аерым тормыш белән яшиләр. Бер яктан алар борчылган булалар, ләкин барыбер халыкта ниндидер икенче төрле тормыш бара. Әйтәм ич, шуңа күрә бәлки мин менә хәзер тотынырга уйладым. Менә илебезнең вакыйгаларын кичергәннән соң минемчә бу әсәр менә хәзер тамашачыга чиктер пишеп җитте дип әйтәбез безнең телдә. Инде бу роман, ике роман, роман-дилогия, ол бит эпопея гына түгел, ул энциклопедия дип әйтер идем. Чөнки анда татар тормышының 19-нчы гасырдагы да, ул тарихта, анда шуңа күрә әйтәм, ул энциклопедия. Әгәр дә менә күп кенә минем дусларыма, танышларыма Мәскәүдә яши торган, әгәр дә мин бу әсәрне тәкъдим итәм икән, мин әйтәм, әгәр дә татар турында беләсегез килсә, менә бу романны укып чыгыгыз. Татар ничек яшәгән, татар кем ул, ниндирәк, нинди аның менталитеты, менә анда бөтенесе күрсәтелгән.
edebiyette, Tatar edebiyetinde bir sürü kişiyi tırgan faktör, hatun kız, hatun kız obrazı. Mene Mahmud Galev nişleptir. Bir kubkine nişikli beytirge. Vakıganı vakıgalarını ayıştıra vakıganı alıp baratırgan bütün kişine ruhi kişine kubrek hatun kızga birdi. Bu da mene edebiyette bir sürü kişiyi tırgan bir gerekti Tatar edebiyetinde. Tatar hatun kızına şimdi güçlü ruh bu yüzüne göre bir ayrım görünüş, ayrım mağnaga iye tırgan eser. Eser benimşe Tatar halkına ağına tügül. Hümumen indigine milletke kağılmasın, bu yakın bulurga deyir. Çünkü var bir bütün halklar bəxit izləb yaşayırlar. Həm şunday sıra bizdə tuda, mində tuda, var mı ikən mənə dünyada bəxitli yaşayı tırgan bir mənə şunday. O utopiya deyə aytar idim, naverna. Bəlkə utopiyadır mənə. O utopiya bitindi, o var bir köp məqasırlar bulmasın. O məsələ gül kütərilə. Utopiya. Var mı ikən mənə şunday jir, kişilər bəxitli yaşayı tırgan jir. Var mı ikən? Mine bu romanda benimşe bu tip fikir. Tip fikir.